Арулармысыз, карындашлар? Бүген Туганайлар газетасы беләсезме кайда? Казанның нәкъ үзәгендә, Кәрим Тинчурин исемендәге театрда. Һәм бүген без сезне шәп көрәшче егете Эдуард Никитин белән таныштырачакбыз. Һәм менә инде ул үзе дә сәлам, Эдуард. Сәлам. Аллага шөкер, әйбәт. Үзең ничек? Әйбәт. Менә сөйләп китәлек, таныштыр әле безнең укучыларны үзең белән. Мин Никитин Эдуард, Йоршалы егете. Миңа 24 яшь. Бүгенге көндә мин менә Кәрим Тинчурин театрында 4-нче сезонымны эшләп киләм. Аллага шөкер. Һәм инде әйдәгез, мин сезгә артист тормышы белән таныштырып китәм. Әйдәгез. Biz зур сәхнәбездә безнең батыр егетләребез иртәнге спектакльнең репетициясенә әзерләнәләр. Сезнең димәк кичтән спектакльләр куялар, аннан соң аны сүтәләр, аннан репетициягә кабат җыялар. Сер булмаса нинди спектакль була, нинди репетиция? Сер булмаса бу безнең идея спектакле, ала бирсә январьда шул спектакльнең премьерасы булачак. Дуслар, без әңгәмәне инде шулай утырып дәвам итәргә булдык. Һәм Эдуард, әйдә инде сөйләп кит. Син үзеңне Чаллы ягыннан дидең, шулай да әтиең кайсы яктан икән синең? Әтием минем Мамадыш районы Никифоров авылыннан була. Шиябаш була. Шиябаш, син беләсеңме? Беләм. Әйбәт. Әнием минем Чистай районы Мөслим авылыннан. Алар инде бергә Чаллы шәһәрендә кавышалар, һәм инде мин дөньяга Чаллы шәһәрендә киләм. Син димәк татар егете дә, көрәшче егетендә 50-гә иде. Менә шундый интернациональ гаиләдә үсү ничек икән ул? Бик әйбәт, без бик тату яшәдек. Әти ягы да, әни ягы да күп кенә кеше әйтә бит, менә дин ягыннан, национальность ягыннан көрәшен татармы, русмы, алар бергә тату яши алмый дип. Бу дөрес әйбер түгел. Кеше бер-берсен ярата икән, алар һәрвакыт татулыкта яшиләр. Менә бик зур пример бу әлбәттә минем әти-әнием. Әтием көрәшен, әнием татар, без бергә татулыкта, матурлыкта яшәдек. Һәм Аллага шөкер, хәзер дә яшибез. Кызганычка ки, әтием минем 2012 елда бу якты дөньядан китеп барды. Шуңа карамастан мин инде әтиемнең туганнары белән дә бик яхшы мөнәсәбәттә авылга кайтып йөрим. Ике якны да мин бик якын күрәм. Син гаиләдә үзең беләнме? Мин гаиләдә Аңлашылды. Әйдә инде безнең бүгенге көннең төп темасына күчик. Матур бинада утырабыз, театрда. Театрга ничек килеп керде театр синең тормышыңа һәм син театр тормышына ничек килеп кердең? Дөресен әйткәндә, менә кечкенә чакта туганнар, дуслар җыелганда, һәрвакыт менә балалар килгән кунаклар белән ниндидер төрле чыгышлар ясый идек. Кулга телевизор пультын алып, анда микрофон дип күз аллап, төрле артистларны пародировать итеп, төрле җырлар җырлап, курчак театрлары күрсәтеп, ничектер шулай башланып киткәндер ул театр юлына карата мәхәббәт. Аннары инде мәктәпкә кергәч, төрле чараларда катнашырга туры килде, шулай КВН командасында. Аннан соң инде мәктәптә укыган дәврдә мин Чаллыда шундый мәктәп бар, театр мәктәбе балалар өчен. Анда шулай ук менә театр училищелары сыман предметлар, шундый ук менә актерлык осталыгы, сәхнә теле, хореография менә. Анда инде менә балалар подготовка узалар, ниндидер тәҗрибә туплыйлар. Аннан соң инде алар шул урта белем бирә торган мәктәпне бетергәч, театр мәктәбен бетергәч, мин Казанга юл тоттым һәм инде 2015 елда мин Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Илдар Хайруллинның курсына эләктем. Hocam. Ay yapan bir kişi var iken. Allah küstümesin. Теге ел яратқанға күзәт керейді, мұнсы да yakından бір ішіге көрім. Мен шулай күндемдегіні туры сөйлерге яратам.
Şiver tügü. Opay tügü. Opa tügü. Senin tek iki biçim bilen nerselere buluttu sana ol? İki biçim. Neydi ki biçim? Negeyini kul yandan götteşli. Şekil tatında Şaklaşın basıp durayım. Şayatmalı bütüntesi mi değil ya? Şayatmalı. Haniyem. Haniyem. Nasıl ya? Bizde bir güne ki biçim. 2019 yılda Qozon teatr училищесін tamamlagach, men o'zimni turli teatrlarda sinab ko'rarga bo'ldim. Albatta endi diplom spektakllarga rejissyorlar turli shaharlardan keldilar. Buni durusini aytganda, tegi zo'r shaharda turgach, Qozon qalasida qolasi keladi. Shunga ko'ra endi men yo'limni tutdim Tinchurin teatrina. Ham endi ishlay boshladim. Nechuk ishlaymisan sen shu Albatta ishlayman, 4-sezon ishlab kelaman. Bizni Eduard nendaydir beksayir bo'lmaga olib kirdi. Unda shuni qadri ko'paydi, hammalar shunday xaosda yotdi. Eduard Sileli nendey bo'lma bu. Alsı do'stlar, bu bizning repetision zal. Zo'r sahnaga shigar oldindan biz artistlar spektaklimizni bunda ishlay boshlaymiz. Boshqa bizning chetki proseslar o'zi, ondan so'ng endi biz o'quv, ondan so'ng endi biz mizansenalarga chiqamiz. Ondan so'ng endi bunda shumartqash o'zi bizning sahnalarimizni biz endi yo'limizni tutamiz zo'r sahnaga. Mana shulay. Teatr училищесіне оқырға кіргеш, әне білән жай күні Мәскеуге кеттік. Туғандар яғына, былай погулять дегенде енді. Шында ГИТИС янында ұзғанда, мен нишләптір мына ГИТИСның бинасына қарағаш, мен нишләптір ойладым. Мен мұнда оқырға тегеш. Бұл менің оқу йорты. Нендерімнен шындай тіләк туды. 3-ші курстан соң мен одногруппник белән Мәскәүгә юл тоттым. Үзебезне сынап карарга булдык. Төрле мастерскойларга кирергә булдык. Күп турлар безнең уңышлы булды. Но безнең бит әле театр училищесында тагын 1 ел калды. Шуңа күрә без инде укып бетерергә булдык. Укып бетергәч инде аннан соң уже диплом алгач без киттек Мәскәүгә и Аллага шөкер, Мәскәүдә заочный курска укырга электик. Tinchurinda da ishlab, unda da o'qib, bunda rejissyor urishmaymi андай bir ishim? Yo'q, Allohga shukr, mana o'qiy boshlagach, nechikdir teatr bilan o'rtaq tilga keldik. Qarshi kelmaylar, gul jibaralар bo'lishib turadilar. U yoqdan Allohga shukr, проблемалар bo'lmadi. Mundagi rollaring turida aytib keting deb qo'ysa, spektakllarda o'ynaysan sen, nechigrak seni rollar? Bugungi kunda mening 11 rolim bor. Tinchurin teatrida. U ko'rasim kelgan edi, politsioner, to'y oldidan, kiyovlar, qo'rg'on, ham endi boshqalar. Ham shunday aytib ketirga kerak, bu komediya tugul, bu drama, turli janrlar, komediya, drama, fantasy, bolalar uchun repertuarda bor bizning. Turli yoqdan sinab qaraymiz o'zimizni. Endi aytib ketaylik, obrazga kiruv og'irmi, ham obrazdan chiqib kirisincha og'irmi? Menga qolsa u turlicha bo'ladi. Masalan, obrazim bek qatlovli bo'lsa, albatta endi u izlanuvlar, har vaqt sen tega o'ylab yuraysan, izlaysan, kino qaraysan, o'qiysan, butun materialni to'playsan. Bunday joylaroq obraz bo'lsa, u ko'proq menga qolsa, u men o'zimning bagajimdan chiqaram собирательный obrazlarni. Turlicha bo'ladi, durusini aytganda. Har vaqt endi turli rolga da sen javobli qaraysan. Chunki har bir rolni artist от точки до точки boshqarib chiqarga tayyor. Святая святых гримерка, дуслар.
وده جريمورك تقولين جريمورك واري ما نقدر نقول براح دوار شو قادرين نبي كراك نوكا كريمز Сәхнәгә чыгар алдыннан дир ритуаллар әзерләнү, шундый бирләрен бармы синең? Ниндидер төгәл ритуаллар юк. Күбесенчә инде күп кенә безнең театрдан да тыш артистлар, гомумән бөтен артистларның төрле ритуаллары бар. Мәсәлән, кайсы бер артистлар инде ул сәхнә белән аралашып ала, ничектер шулай әзерләнеп, ниндидер взаимосвязь барлыкка килә. Мин мәсәлән гастрольләр вакытында булганда, яңа площадкага килгәндә, әлбәттә залда һәрбер урынга утырып карыйм. Соңгы рәт булсын ул, беренче рәтме, урта рәтме. Чөнки мин ияләшергә тиеш шушы залга, шушы сәхнәгә. Ә болай үземнең менә төгәл ниндидер ритуалларым юк. Әлбәттә инде ул спектакльдан соң менә берсендә бассейнга йөри башлаган идем. Но хәзерге көндә йөрмим. Ни өчен бассейнга? Чөнки су ул бөтен энергетиканы алып, бөтен менә начар булган энергетиканы, әлбәттә инде тамашачыларны без бик яратабыз, но тамашачылар арасында да бит инде күз тию әйбере бар. Миңа калса менә су ул ничектер менә чистарта, ничектер менә бөтен энергетиканы ала һәм инде тәнгә дә рәхәт, күңелгә дә ничектер менә җиңеллек булып китә. Һәм Эдуард безнең менә яшь кызларыбызны борчыган сорау инде шәхси тормышың ничек соң синең сөйләп бир әле. Алсу, шәхси тормышында барысы да Аллага шөкер әйбәт. Аңладыңызмы кызлар? Бу әлегә сер булып калсын. Эдуард бер шәп урынга алып килде Тинчуринны, әйме? Нәрсә икән? Алсу бу безнең буфет. Монда безне бик тәмле иттереп ашаталар. Монда төрле ризыклар бар. Чәй дисеңме, салат дисеңме, выпечка дисеңме, барысы да бар. Аха. Кара, шундый сорау ашау белән бәйле. Син үзең пешерәсеңме гомумән? Өйләнмәгән бит инде пешерә беләсең. Әлбәттә, күп кенә егетләр бит үзе пешерми. Төрле җирләрдә ашыйлар, шаурмамы, яисә кафеларда. Ә мин нишләптер менә үзем пешерергә яратам, ират пешергә шул. Икләтә дә теге тәмлерәк дип әйтәләр бит инде. Ниндидер мин матурлык табам шушы менә эштә, ниндидер процессында. Менә һәрбер актерда шундый хыял бардыр инде, ниндидер рольне башкару. Синдә андый роль бармы? Менә күңел түрендә яткан, шуны башкарып дигән. Мен калса ниндидер определенный теге менә ниндидер пьесадан роль юк, но миңа калса менә үзем актер буларак ниндидер рольне башкарам идем. Ул әлбәттә бүгенге көндә нишләптер менә безнең сәхнәбездә дә теге хас булмаган рольләргә күбрәк күңелем тарта. Нишләптер ул мәсәлән патологоанатом яисә Бу ягъни роль яисә ул киллер убийца менә нишләптер менә шундый Сиңа кинога барырга кирәк, театрга түгел, кинода бар. андый рольләр бар. Алга таба планнарым әлбәттә инде ул уңышлы гына иттереп гитисны тамамларга әлбәттә. Быел Киләсе елы безнең 4,5 инде 4,5 заводчылар. Аннан соң инде минем күп кенә хыялларым бар, алар турында әйтеп тормыйм. Сер булып калсын. Бүгенге интервьюны, бүгенге көнне тәмамлар өчен инде шундый сорау сиңа, әйме? Эдуард, син үз-үзеңнән канәгатьме һәм тормышыңнан канәгатьме? Бәхетлеме син? Шундый авыр сорау белән тәмамлыйк әле. Бер яктан авыр.
Мин үземә гел теге самокритика белән, үземә карата тәнкыйть белән карыйм. Ул бер яктан дөрес тә түгел, һәрбер кеше үзенчә аңлый инде. Ә болай әлбәттә мин бик бәхетле кеше. Мин моны авыз тутырып әйтә алам.